Хәерле сәгатьтә Сәлем телеканалында Ишимбай хәбәрләре. Студияла Айнур Рәхмәтов. Бүгенге сыгарылыш турында кыскасы. Кала мәдәният һарайы 600-дән ашу студент һәм мәктәп укучыларын осрашуга йыйды. Калабызда Башкортстан ынйылары конкурс фестиваленең муниципаль этабы үтте. Саңгы базаһында Россия саңгы юлы 2020 кышкы спартакиадаһы узды. Кала мәдәният һарайында ян төягең өсөн зур эштәр дип аталган зур сара үтте. Унда калабызның һәм республикабызның уку йортларында белем алучы студентлар, сыгарылыш укучылары, төрле предприятие, муниципаль район хакимият вәкилләре йыелды. Осрашу турында киләһе сюжетта. Бүгенге көндә кала һәм республикаларга югары уку йортларында 900-дән ашу, ә урта һөнәри уку йортларында 3000-дән ашу студент укып йөри. Улар медицина, педагогия, авиация, нефть һәм башка уку йортларында белем ала. Килгән кунактар өчен файла кала һәм районыбызның мәдәният, магариф, спорт, сәнәгать һәм авыл хуҗалыгы өлкәһе алдынгы предприятие һәм оешмалар тарафынан бай күргәзмә оештырылгайны. Улар ошо күргәзмә менән студентларга туган төягебезгә һәр һөнәр кадерле булуын, эшеңдә яратһаң кайда матур итеп эшләргә була икәнлеген күрһәтте. Бұл стендларда инде без беренче яктан студентларыбызга районда бұл направление нинди эшләр апарыла, нинди белгечләр кирәк икәнен улар белә ала. Икенче яктан инде зарплата, эш хакы күпме булуын, беренче укуды бетеп кенә беренче ел эшкә килгәндә нинди надбавкалар, нинди привилегиялар бар икәнен белә алалар. Әйтергә кәрәк, муниципаль район кимәлендә студентлар менән осрашу беренче тапкыр үткәрелә. Осрашуга килүчеләр ошондай йылы атмосферала бер-бере менән күрешеп танышты. Егетләр, кызлар Ишимбай өчен горурлык тойгыһы кисерүләрен һәм оештыручыларга рәхмәт сүзләрен белдерде. Я очень рада, что у нас в Ишимбае теперь проводятся такие мероприятия, потому что, насколько я знаю, может быть, я не знала, что проводятся такие мероприятия, но с удовольствием приехала, когда узнала, потому что было и приглашение. Спасибо большое администрации, потому что это действительно масштабное мероприятие, где я смогла встретиться со всеми своими одноклассниками, и не только с одноклассниками, так как я училась в музыкальной школе, детской школе искусств, и увидеться со своими учителями. Очень здорово. Мен өзім Ишимбай районынан Әхмәр районында туып үстем. Кірдім укырга Башқұрт дәүләт аграрный университетына. Әлегесе мен 3-нче курста аспирантура биологических наукалар укып йөрим. Будущий кандидат биологических наук. Менің теләктәрем студентларга әйбәт итеп егыларын сдавайтыннар, әйбәт итеп уку йөренә урнашыннар. Һәм дә инде үзенең туган авылларына, туган җирләренә кайтып эшләһеннәр. Шул зур теләгем минем. Сара Артабан концерт залында рәсми форматта дәвам итте. Йыелучыларны муниципаль район хакимияте башлыгы Азамат Абдрахманов сәламләне. Задача какая стоит? Сегодня показать перспективы и возможности развития нашего Ишимбайского района и города Ишимбай. Возможно, вы по итогам сегодняшнего совещания поменяете свои планы, свое отношение к городу. Если мы вас заинтересуем, где-то зацепим вас, то поверьте, мы обязательно воспользуемся данной предоставленной возможностью и вас будем тащить обратно в свой Ишимбайский родной район. Буласак яшь белгечләр муниципаль район хакимияте башлыгына үзләрен борсыган һораулар бирде. Сейчас я учусь на горном деле, а после второго курса нужно будет выбрать специализацию. Там есть подземное строительство и другие. И в какой профессии я была бы более полезна городу, проектирование жилых зданий либо инженер-конструктор на заводе. Осрашу Ишимбайның ижади коллективтары тарафынан әзерләнгән бай йөкмәткеле концерт менән дәвам итте. Мила Мәзитова, Илназ Биккужин, Артем Наговицын, Ишимбай хәбәрләре. Калабызда Башкортстан ынйылары конкурс фестиваленең муниципаль этабы үтте. Башкорт теленең бәһен күтәрү, яңа талантларда саклау максатында үткәрелгән конкурс телебезне артабан өйрәнү өчен мөмкинлекләр аса. Калабыз һәм районыбызда Башкортстан ынйылары конкурсы үз эшен башланы. Бұл конкурска безнең 11 гариза килгәйне. Бик күп мәктәптәр, авыл мәктәпләреннән, кала мәктәпләреннән башкорт телен теләп
өйрәнгән балалар үзләренең фольклор коллективын төзеп, ошо бәйгегә килделәр. Бүгенге бәйгелә улар үзләренең коллектив менән нисек эшләүдәре, башкорт телен нисек өйрәнүдәре, шуларны өйрәнүдәрен күрһәтәләр. Был бәйге халкыбызның иҗады ни тиклем бай икәнлеген күрһәтте. Һәр мәктәптең сыгышы үзенчәлекле булды. Мин бүгін конкурска килдем, курка-курка беренче тапкыр катнашам. Без бүгін күрһәттек һугыш вакытында укуды. Бәйгеле еңүчеләр Ишембай данын яклап Стәрлетамак калаһында үткәреләсәк, Башкортстан ынйылары конкурсының зональ этабында катнашасак. Хатын-кыз матурлык тоткаһы. Калабызда оста куллы гүзәл заттарыбыз күп булуы үтәле һөйнешле. Уларның эшләрен карап күңел шатланып, кәйф күтәрелеп тора. Артабан киләһе сюжетта. Дөньяның коты назы яме катын-кыз кулында. Уның шулай икәнлегенә калабызда яшәгән оста куллы катындар белән танышкас, тагыла бер тапкыр инандык. Дилбәр Искәндәрова кул остаһы. 5-6 ел элек картиналарда тасмалап сигү белән шөгыльләнә башлай. 200 картина сигә ул. Буш вакытларында яраткан шөгылен камиллаштыра. Интернет селдәреннән карай, өйрәнә. Күз нурлары түгеп, бар йөрәк йылыһын халып эшләгән картиналарын дусларына, тугандарына бүләк итеп, ләззәт таба ул. Күптән түгел калабызның картиналар галереяһында беренче тапкыр ул эшен сәнгать һөйүчләр хөкүмәтенә тапшыра, күргәзмәһен оештыра. Безнең иҗади төркем белән дә ихлас әңгәмәләште ул. Лентой, потому что это импровизация, потому что она очень послушный материал. Она может здесь вот, если ее немножечко поджечь в нужном направлении, то она ляжет так, как вам хочется. Она очень послушный материал. Вот даже не подумайте, ее можно и покрасить, и придать им разные оттенки этой ленточки, разрезать как хотите, положить, пришить. Можно сделать аппликации, вот как у меня, например, тут пионы. А можно вдеть в иголку и шить прям по ткани. Нисек кенә булмаһын, тик катын-кызлар матурлыкты күрүсән, аңлаусан. Шугаларда кул остаһының иҗади эшләре белән танышырга килүчеләр арасында катын-кызларның күбрәк булуы безне бер дә аптыратманы. Балаларым да әйтә: "Мама, ты так с увлечением делаешь ты. Тебе это нравится?" Конечно, нравится ты. Отдыхаешь. Тем более сәскәләрдә эшләргә. Матурлык тудырусы тагыла бер гүзәл зат яшәй калабызда. Рима Яргылованың үз кулдары белән эшләгән сәскәләрен Ишембайдар күпләп һатып ала. Кыз балалар үткән гаиләләргә күбрәк матурлыкка, зауыклыкка игътибар биреләләр. Бер артлы кызларын кияүгә биргән Рима ханым туйдарды үзе бидәй. Бөтәһенә лә охшаганын күреп, дәртләнеп бул шөгыльгә ныклап тотына. Мин үземнең күңелемә охшаган шөгыльдә таптым шикелле. Икенче кызымның туена әзерләгәндә миңа бик матур идея килде. Нисек итеп тантаналы залды зауыклы итеп бизәргә. Сәскә эшләргә булды. Гафриевна кагыз ярдәмгә килде. Сәскәләрем кунакларга бик нык охшаны. Шуннан балаларыма төрле төстән сәскәләр эшләй башланым. Хәзер инде изалон материалга күстем. Гомере буена балалар баксагында тәрбиясе булып эшләгән ханым, иян-янсәрдәре тугаз, уларда карашыр өчен эштән китә. Буш вакытларында интернеттан карап, үзе уйлап сыгарып, яңнан-яңа матур, зауыклы сәскәләр эшләй. Күбрәк юбилейларга, укытучылар көненә, туган көндәргә заказлар эшләй ул. Иң мөһиме, яраткан шөгыльнән ләззәт ала. Янсәремә балалар баксалары өчен төрле кул эшләре башкарам. Bunun üçün plastik butılkalar, kapkastar һәм башка материалларга икенче гомер бирәм. Зур таршырда интерьерда бидәй, матурлык өстәй. Бәләкәй бер сәскәләр сабый балалары булгандар өчен төндә яктыртысы ролен үтәй. Дидән 2 март, 14 февраль, Валентин көне. Был көн романтика менән тулы булган тигәгез, минем сәскәләрмә рәхим итегез. Матурлык тудырып кына калмай, уны тамсыһына тиклем кешеләргә өләшүче катын-кызларыбызның барлыгы дөньябызны ямьләй, тормышыбызны бидәй. Хәнә Максутова, Милә Мәзитова, Артем Наговицын, Айнур Әхмәтов, Ишембай хәбәрдәре.
Узган шәмбе саңғы базаһында Рәсей саңғы юлы 2020 кышкы спартакиада үтте. Район һәм кала предприятиялары, оешмалары, учреждениялары, авыл советтары, уку йорттарынан барлыгы 300-гә якын кеше катнашты. Артабан Милә Мәзитова репортажында. На старт! Внимание! Марш! Поехали! Поддержим наших участников забега! Мужчина 1 километр! Сәләмәт тормыш алып баруды, физик культураны һәм спортты пропагандалаган Рәсей саңғы юлы 1952 елдан алып үткәрелә килә һәм халык араһында елдан-ел киң танылу яулай. Муниципаль район хакимияте башлыгы Азамат Абдрахманов ярышка килүчеләрне сәламләп, уларга уңыштар теләне. Отрадно то, что данная акция, она когда-то стартовала у нас на территории Республики Башкортостан в городе Уфа. Поэтому мы принимаем данную эстафету и достойно именно на нашей легендарной лыжной базе проводим данное мероприятие. Артабан һәркем үз төркемендә стартка тезелде. Хакимият итәкчелеге лә ситтә калманы. Тәүгеләрдән булып стартка батты. Көйәрмәндәр саңгысларны еңүгә әйдәп дәртләндереп торды. Менә әлеге битендә бөтә кеше, бөтә илдә һөйләйләр битендә грипп, коронавирус дип инде. Мин уйлыйм инде иң шәп сара саңгыга сыгып, саф һавада йөреп, үзеңә дәрт алып, шу яшәүдән мин уйлыйм инде иң шәп сара. Һәрбер кеше үзенең халатын үстерергә тиеш иң беренче. Шун авырып киткән вакытта ул теге әйтәләр бит инде хәрәкәттә бәрәкәт дип. Шул хәрәкәтләнеп сак кына йөреп килһәң, ул бәрәкәт алып, дәртләнеп, күз туплап, бөтә эшләрне эшләп ташлайһың бит инде. Мин уйлыйм, шуңа бу саңгыла йөрү, йөгерү, йөзү дигән спорт саралары бик әһәмиятле. Мин ел һайын бөтә ярышларда катнашып барам. Ишәй авыл советында һәм дә менә Ишембай районы өчен республика ярышларында без үзебезнең команда белән бер ел һайын катнашып, беренче, икенче урын алып кайтабыз. Был көндәрдә марафонга баскан һәркем яхшы кәеф, күңелле таҫыраттар алды. Иң мөһиме ялын файдалы итеп үткәрде. Милә Мәзитова, Илназ Беккужин, Ишембай хәбәрләре. Ошның менән бүгенге сыгарылыш тамам. Киләһе осрашканга тиклем һау сәламәт булыгыз. Кадерле дусларыбыз, Ишембай телевидение тулкындарында һез күптән көткән, ә без вәгъдә иткән йырлы бүләк исемле тапшыруыбыз урын алды. Һез тугандарыгызды, якындарыгызды безнең телевидение аша гомер байрамнары белән котлай һәм йырлы бүләк тапшыра аласыз. Һездән шылтыратулар, хаттар көтеп калабыз. Иң тәүге йырлы бүләгебезне Фәрүзә Нигъмәтуллинага юллайбыз. Ишембай районының Ямлы Рәүдәк елгаһы буенда урнашкан Исәкәй авылында туып, хәзерге көндә Салават калаһында гомер итүче, кадерле тормыш иптәшем, әсәйебез, өләсәйебез Нигъмәтуллина Фәрүзә Гафар кызын туган көне менән кайнар котлайбыз. Һәм уга тик изге теләкләребезне генә иткерәбез. Дип башлана хат юлдары. Безнең кадерлебез Нурия һәм Гафар Хәлитовтар гаиләһендә 4нче бала булып дөньяга килә. 8нче класста Исәкәй 8 еллык, 10нчы класста Макар урта мәктәбендә тик яхшы билдәләргә генә тамамлай. Бәләкәйдән күңеленә инеп урнашкан крансы һөнәрен һайлай ул. Салават калаһындагы 55нче һөнәрчелек училищеһенә укырга инә. Үз һөнәренә гашык кадерлебез 30 ел буе үтәле авыр һөнәренә тогры кала. Ә хәзер ул хаклы ялда. Атайыбыз Венер Нигъмәтуллин менән бергә бер кыз, бер ул үстерәләр. Кыздары Элиза Өфе калаһында бик яуаплы урында эшләп йөрөй. Елена исемле кыздары бар. Улдары Руслан Стәрлетамак калаһында яшәй. Кайда гына булһак та, ата-әсәебезне бик һагынып кайтабыз. Уларга тәрән рәхмәтлебез, дип яза улар. Әсәебезнең тагы ла бик яхшы ягы бар. Туган авылын бер вакытта ла онытмай. Атай нигедән корытмай. Исәкәенә еш кайта. Инде дирәк искерә башлаган ата-әсә йортына яңа һулыш өреп, уны сын яһау итеп куеп та куйды ата-әсәебез.
Олатайыбыз менән өлесәйбез яшь саҡтарында һалып ингән өйҙәрен өсьяҡ урамының бер биҙәге итеп ҡуйҙы улар. Шул ҡалала донъя көтөүсе апайҙары, һеңлеләре ошо төп йортҡа кинәнеп ҡайта. Фәрүзә менән Венер ҡәҙерле әсәйҙәрен, оло йәштәге Нурия апайҙы ҡыш буйы үҙҙәренә ҡалаға алып ҡайтып, матур итеп ҡарай икән. Нурия апай уларға һәм ҡунаҡҡа алып ҡайтып торған башҡа ҡыҙҙары Таңһылыуға, Фәүзиәгә, Фәнүзәгә, иң кесеһе Клараға ла тик рәхмәттәрен генә уҡып ултыра бөгөн. Бала саҡта тәрбиәне дөрөҫ итеп бирә белгәндәренә һөйөнөп бөтә алмай инәйбеҙ. Венерҙың да, Фәйрүзәнең дә күңел ҡапҡаһы туғандары өсөн, күршеләре, ауылдаштары өсөн гелән шар асыҡ. Донъяның ҡәҙерен белеп, барса ауылдаштарын яратып, хөрмәт итеп йәшәй улар. Беҙҙең өсөн иң ҡәҙерле, хөрмәтле әсәйебеҙ. Бөгөн һинең тыуған көнөң. Тимәк, беҙҙең өсөн был икеләтә байрам. Һин булмаһаң, беҙ ҙә булмаҫ инек. Һин тыумаһаң, беҙ ҙә тыумаҫ инек. Һиңә ҡоростай таҙалыҡ, яҡшы кәйеф, иҫәнлек, һаулыҡ теләйбеҙ. Һиңә ошо йәмле байрамыңда меңдәрсә рәхмәт һүҙҙәре еткерәбеҙ. Һин донъяла иң сауаплы кешеләрҙең береһелер. Беҙ һине сикһеҙ хөрмәт итәбеҙ. Ысын йөрәктән яратабыҙ. Ыҙын ғүмер һиңә. Сабыр ҙа, ябай кешелекле. Ҡылған эшең бары изгелек. Шатлыҡтарҙа үтһен һинең көндәр. Бәхеттәрең булһын ғүмерлек. Хоҙай һиңә сәләмәтлек бирһен. Беҙҙән һиңә яҡты теләктәр. Балҡып торған йөҙкәйеңде күреп, ҡыуанһындар беҙҙең йөрәктәр. Иң изге ҡотлау сәләмдәре менән әсәйең Нурия, тормош иптәшең Венер, ҡыҙың Элиза, улың Руслан, ейәнең Элина, барлыҡ яҡын туғандарың. Хөрмәтле Фәрүзә Ғафар ҡыҙы, яҡындарығыҙҙың изге теләктәренә беҙ ҙә ихлас ҡушылабыҙ. Тыуған көнөгөҙ ҡотло булһын. Ҡайғы-хәсрәттәр һеҙҙе һәр ваҡыт урап үтһен. Ҡәҙерле кешеләрегеҙ һайлап алған йырлы бүләкте ҡабул итеп алығыҙ. Көнө буйы ҡупшыландым, ҡунаҡ килер алдынан, өлгөрөргә тырышаһым, бөгөн бит оло байрам. Тыуған көнөң менән һинең, ҡотлай дуҫтар, ҡотлай туғандар, теләктәр теләйҙәр изге, бәхет, сәләмәт
Тәмле февраль айында безнең гаиләбездә олы байрам. Хәсәрлекле атай, хикемле атай, ышаныслы тормыш иптәше Якупов Зөфәр Гали улының 70 яшьлек юбилее дип яза тугандары. Безнең атайыбыз 21 февраль 1950 елда Ишембай районы Алмалы авылында Рәкия һәм Гали гаиләсендә 3нче бала булып дөньяга килә. Алмалы башлангыч мәктәбен тамамлагач, Янырыс урта мәктәбендә белем алуын дәвам итә. Стәрлетамак авыл хуҗалыгы техникумын тамамлап, армияга китә. Хезмәт итеп кайткас, туган Алмалы авылының иң сибәр кызларының бере Мининур Шәфкать кызы менән матур гаилә корып, йорт халып, гөрләтеп дөнья көтә башлайдар. Атайыбыз Победа колхозында ветеринар булып эшләй башлай. Шул ук арала Башкорт дәүләт авыл хуҗалыгы институтына ситтән торып укырга инә. Зоотехник һөнәрен үзләштерә. 1925 елда атайыбызны Ишембай калаһына горком партияга эшкә сакыралар. Берничә елдан соң Искра колхозының җитәкчесе итеп тәгаенләйләр. Тырыш, абруйлы итәкчелек алып баруына күрә атайыбыз хаклы ялга киткәнсе Ишембай райсоветында председатель урынбасары булып эшләнә. Шулай итеп, 45 ел гомерен атайыбыз авыл хуҗалыгына багышлай. Һәр эшләгән yerендә атайыбызны тырышлыгы, кешелеклеге аркасында халык бүгенге көндә лә хөрмәт белдерә. Атайыбыз менән әсәйебез 3 бала тәрбияләп үстерделәр. Кызлары Гүзәл һәм Роза, улдары Айдар. Һәр беренә белем биреп, яхшы кеше итеп тәрбияләнәләр. Бүгенге көндә балалары барыһы ла үдәлле тормыш көтеп, балалар үстереп, төрле өлкәләрдә хезмәт итәләр. Атай менән әсәй Ишембай районы Ярбишкадак авылында яшәп, ял һайын безне үзләренең йылы йортында тәмле ашлар бешереп каршы алалар. Атай әсәйебез безнең өчен барлык тугандар өчендә өлгеле гаилә, зур ярдәмче, кәңәш бирүче, барыбызны ла туплап торучы булган кешеләр. Безнең кадерле кешебез, һине 70 яшьлек юбилеең менән ихлас күңелдән тәбрикләйбез һәм изге теләкләребезне җиткерәбез. Һаулык, шатлык, бәхет һине бер касанда ташламаһын. Әсәйебез менән бергә озын-озак гомер итүегезне теләйбез. Иңебезгә канат куючылар, яклаучылар, хаклаучылар булганга без үзебездә бик бәхетле. Атай әсәйебез парлы канат, безнең өчен тормыш тоткаһы, нинди генә олы юлдар үтһәк тә, ата йорты дөнья уртаһы. Котлау сәламнәре менән тормыш иптәшең Мининур, кызларың Гүзәл, Роза, улдарың Айдар, кияүдәрең Рәсүл, Радик, килендәрең Эльмира, ияндәрең Тимур, Радмир, Таһир, Ринат, иян сәрдәрегез Диана, Зарина, Аралина, Дилара. Хушлашмайык әле иртә, үлмәне бит яшьлек дәрте, һаман күңелде сиртә. Үлмәне бит яшьлек дәрте, һаман күңелде сиртә. Хыялы каялар йөгерә, күңел кемгәдер тарата. Партаясы килмәй бердә, яшьлеккә уйлар кайта. Хыялы каялар йөгерә, күңел кемгәдер тарата. Партаясы килмәй бердә, яшьлеккә уйлар кайта. Ашкынан кире яшьлеккә йөгереп атылайым һәр сак. 20 яшьтәге кебек үдемде тоям кайса. 20 яшьтәге кебек үдемде тоям кайса. Хыялы каялар йөгерә, күңел кемгәдер тарата. Партаясы килмәй бердә, яшьлеккә уйлар кайта. Хыялы каялар йөгерә, күңел кемгәдер тарата. Партаясы килмәй бердә, яшьлеккә уйлар
Саймайым ейірсіттір ятмайдар Йылдарғына ней өсіндір бір кеткәстен қайтмайдар Йылдарғына ней өсіндір бір кеткәстен қайтмайдар Қиялы қоялар югірі көңіл кімгәлір тарта Партая келмей бірді яшілікке ойдар пайда Қиялы қоялар югірі көңіл кімгәлір тарта Партая келмей бірді яшілікке ойдар пайда Партая келмей бірді яшілікке ойдар пайда Кенябулат ауылында туып үтеп, хәзерге көндә Ишембай калаһында яшәүсе, кадерле кешебез Ямалидинова Юлия Азамат кызы ошо көндәрдә 25 яшьлек юбилейын билдәләй. Якыныбызды туган көне менән котлап, иң изге, иң якты теләкләребезне җиткерәбез. Киң күңелле, сабыр хылыклы, мәрхәмәтле, ярдәмсыл, кадерлеләрдән кадерле һин. Кадерле кешебез, Һиңә булган теләкләребезнең иң мөһиме алдагы гомер елларыңда тормыш юлдарын иминлектә, һау-сәламәт булып, кайгы-хәсрәт күрмәй, бәхетле көндәрдә шатлык менән үтәргә язһын. Киләсәктә тормыш иптәшең Рамазан менән иңгә иң тирешеп, тормыштың ямен тәмен белеп, озын-озак еллар гомер ит. Сәскә бәйләмдәре бүләк итһәк, нәфис сәскәләр тиз кырыр ул. Йөрәк йылыбызды бүләк итһәк, һавынмаҫтыр, йылы торыр ул. Тәбрикләйбеҙ юбилейың менән, 25 яшь, ул сәскә саҡ ҡына. Ташып торған йәшлек дәрте менән, ең һыҙғанып йәшәр саҡ ҡына. Иң изге теләктәр менән ҡәйнәһе Земфира, ҡайныһы Рәүеф, тормош иптәше Рамазан, бикәсе Зарина һәм барлыҡ яҡын туғандары. Қатын қыздың güzelliği тиңһеҙ кеүек хатта йыһанда гөл сәскәләр һеҙҙең өсөн йырыбыҙ гөл сәскәләр һеҙҙең өсөн йырыбыҙ Йәлләмәй güzel заттар өсөн наҙлы ҡараш йылы үҙҙәрҙе бар донъяны биҙәй ҡатын ҡыҙҙың һөйөп баҡҡан нурлы күҙҙәре Йәлләмәй güzel заттар өсөн наҙлы ҡараш йылы үҙҙәрҙе бар донъяны биҙәй ҡатын ҡыҙҙың һөйөп баҡҡан нурлы күҙҙәре Сағының яғлаусы Ақлаусы ғәзиз балаһы Біздің менән ғүмер бойы гел йәнәшә булығыз Біздің менән ғүмер бойы гел йәнәшә Йәлләмәй güzel заттар өсөн наҙлы ҡараш йылы үҙҙәрҙе бар донъяны биҙәй ҡатын ҡыҙҙың һөйөп баҡҡан нурлы күҙҙәре Йәлләмәй güzel заттар өсөн наҙлы ҡараш йылы үҙҙәрҙе бар донъяны биҙәй ҡатын ҡыҙҙың һөйөп баҡҡан нурлы күҙҙәре
өсөн Назлы қараш елы үдәрді Бар дүнияны бидей қатын қыдың Үйіп баққан нұрлы күзәрі Елемей güzel заттар өсөн Назлы қараш елы үдәрді Бар дүнияны бидей қатын қыдың Үйіп баққан нұрлы күзәрі Кадерле дусларыбыз, Йырлы бүләк исемле тапшыруыбыз ошының менән тамам. Һездән хаттар, шылтыратулар көтеп калабыз. Киләһе сорашканга тиклем, һау булыгыз.